Дөньябыздың тоткаһы, тормышыбыздың яме, иң газиз, иң якын кешебез, тормыш иптәшем, әсәебез Фатима Рустам жон кызы Шарипованы тууган көне менән ихлас күңелдән тәбрик итәргә ашыгабыз дип яза хат авторлары. Кадерлем, бүген тууган көнеңдә без һинең алдыңда рәхмәтләребезне әйтеп баш иябез. Һөйөкле кешебез 1976 елның 31 мартында Үзбәкстандың Сәмәрканд калаһында өлкән бала булып дөньяга килә. Янгиер калаһында урта белемде ала. Фортепиано классын уңышлы гына тамамлай. Бераздан Башкортостандың Янсура районының Малиновка авылына күсеп кайталар. Тормыш иптәшем менән без бала сактан бергә. Үсмер сактагы дуслык хисләре тора-бара ялкынлы мөхәббәткә әйләнеп китте. Бергә парлы гомер кисерүгәле сентябрь айында 23 ел тула. Нәселебезнең дәвамы ике улыбыз Айнур менән Тимурга лаеклы тәрбия бирергә тырыштык. Безнең газиз кешебез ягымлы, ярдәмсыл, изге күңелле, олы кесене кесе итә белүе менән безгә олы үрнәк булып тора ул. Дөнья булгас, төрле хәлдәр була, авырлыктар килгән сакта сабыр булып кала белде. Тормыш иптәшемә нимә генә теләһәк тә аз булыр төсле. Кадерлем, һин безнең өчен яшәү маягы. Һин дөньяда иң гүзәл, иң изге, иң кадерле зат. Без агарткан сәстәрен, йөрәк борсуларың өчен кисерһәң ине безне. Авыр һүзләр әйткән яки үзебезне белмәенсә рәнҗеткән өчен гафу ит. Һинең безгә күрһәткән игелекләреңне уйлап та, ханап та бетерлек түгел. Барһы өчен рәхмәт һиңә. Һин һәр көн күңел йылылыгы бирүсе, киләсәккә өмет уятусы. Һиңә корыстайныклы һаулык, яхшы кәеф, исәнлек теләйбез. Ошы ямьле байрамыңда мең рәхмәт һүзе әйтәбез. Яшәү шатлыгы һин безнең өчен, яхшылыгың менән үрнәк һин. Авыр сакта һиңә таянабыз. Безнең өчен һәр сак кәрәкһең. Ал һин бездән тәбрик һүзен, ошы булһын олы бүләктәр. Тыныс тормыш менән гел шат яшәү, озын гомер безнең теләктәр. Иң изге теләктәрен һезгә тормыш юлдашыгыз Урал, улдарыгыз Айнур, Тимур, әсәегез, атайыгыз, кустыгыз Әнвәр еткерә. Якындарыгыз һезнең өчен матур йырда хайлаган. Рәхим итеп тыңлагыз. Boşunmayım, iflemeyin.